Arılar siz, kardeşler? Bizde bugün konakta Kreşinlerinin Yak Fimilyanov isimindeki medeniyet üzerinde Bermenşik Devlet Folklor Ansamblı solistkası Kreşin Şiberi 2012 titulu yesi Olga Bachkova. Arımın sin Olga, halerin nişik? Selam Dima, arılarımız kadirli tamaşaçılar. Biz bugün tamaşaçılarını senin bilen yakınlandırak tanıştıracakbız. Hem elbette senin mаңлы матур тавышыңны тыңлап ләззәтләнәчәкбез. Bugünkü matır kişimiz şolay matır gına, әйбәт генә узар дип өметләнеп калам. Әлбәттә, шулай булачак, мин бер дә шикләнмим. Оля, син бит безнең Крашин авылында туып, Крашин мөхитендә тәрбияләнеп үскән чын Крашин кызы. Оля безнең тумышы белән Мамадыш районы Владимир авылыннан. Владимир авылы безнең талантларга бик бай авыл. Белүебезчә, Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Георгий Ибушев та шул авылдан. Шулай бит? Шулай. Әйтәләр бит әле, алай түгел болай ул, арпа түгел бодай ул, Крашин нәр булган җирдә җыр биюле була ул дип. Менә синеңчә, Крашин авылының үзенчәлеге нидә? Башка авыллардан нәрсәсе белән аерыла ул Крашин авыллары? Һәм гомумән синең авылың бүтән авыллардан нәрсәсе белән аерылып тора? Бик җитди сорау, Дима. Мин синең әйткән сүзләрең белән килешәм. Чынлап та менә башка авыллар белән чагыштырганда, бигрәк тә мөселман авыллары белән чагыштырсак инде, Крашин авыллары, алар җыр биюгә бик бай авыллар, һәрбер килгән кунакларны җылы иттереп каршы алалар, җыр бию белән бигрәк тә инде ике кулачлап каршы алалар һәм инде озатканда да җыр бию белән, матур уеннар белән күп иттереп, күп күчтәнәчләр тудырып, матур иттереп озаталар. Бу йолалар хәзерге вакытта да сакланып килә дип әйтсәм дә була. Ул безнең авылда менә точно күренә. Тагын ниндидер сорау әйткәнең син, Георгий Ибушев турында акрын. Чынлап та Георгий Ибушев дип әйткәч, ул чынлап та безнең авылыбыз күз алдына килә, Владимир авылы. Бу шәхес белән мин чын күңелдән горурланам. Чөнки ул Крашиннәрнең иң талантлы шундый җырчыларының берсе булып санала. Дөресен әйткәндә, ул шәхес минем өчен үрнәк һәм бер маяк булып тора. Без авылга кайткан саен любой бәйрәмгә Георгий Ибушевны бик сагынып, көтеп кенә торабыз. Аның матур җырлары белән менә шулай каршы алабыз. Менә сезнең авылыгызда бүгенге көндә сакланган ул җылалар, элекке Крашин җылалары, әллә инде менә бүгенге көндә онытылып барамы әкрен генә? Нәрсә дип әйтим, ул күп төрле авылларда төрлечә үтә бит инде. Менә безнең авыл хәзер әкренләп кечерәя бара. Шулай иттереп, нәрсә дип әйтим, әз генә кешегә бетә бара торгач, бу йолалар әз генә бетә бара. Яшьләр шәһәргә чыгып китә. Менә шул әби бабайларыбыз гына шул бәйрәмнәрне уздырып әйдә дип әйтсә генә, менә ул йолалар обязательно башкарыла. Бездә күп бәйрәмнәр уза. Мин авылыбыз бетте дип әйтмим әле. Барысында бик теләп, авылны сагынып кайтабыз. Дуслар, җылаларыбызны бетермәскә тырышыйк әле, җылалар сакланып калсын, шулай бит? Шулай. Һәм менә, дуслар, Ольга, нинди сорауларыгыз, тәкъдимнәрегез, тәнкыйтьләрегез, мактау сүзләрегез бар, барысын да язып җибәрегез. Без аларны һәрберсен укып барачакбыз. Һәм язып җибәрегез әле, дуслар, кайсы җирләрдән, кайсы яклардан карыйсыз икән безне, язып җибәрегез. Кайсы авыллардан, кайсы шәһәрләрдән. Безгә шунысы бик тә кызык. Оля, син бит белүемчә, Казан мәдәният институтында Россиянең Татарстанның халык артисты профессор Венера Ганиева классында белем аласың. Нәкъ шулай. Киләчәгеңне музыка белән бәйләргә дигән хыял кайчан һәм ничек барлыкка килде? Бу синең балачак хыялыңмы? Ничек туды бу уй башыңда? Менә соңгы фикерем белән килешәм. Бу чынлап та минем балачак хыялы булып саналды дип әйтсәм дә була. Дөресен әйткәндә, минем әти-әнием үзләренчә җырчылар, әтием ягыннан күп кенә җырчылар, әнием ягыннан күп кенә җырчылар, үзләре дә район буйлап җырлап йөриләр.
Мине дә кай вакыт кыстыралар әле, концертлар куеп йөрибез. Минем аеруча аларга рәхмәтем зур, чөнки минем сәләтем бары тик алар ярдәмендә генә барлыкка килде дип әйтәм. Менә шулай кичкенә чактан миндә шундый музыка сәләтләре барлыкка килгәч, алар мине әкренләп конкурсларга йөртә башладылар. Әлем тагын бер сүз әйтәм, минем әтиәнем инде күп еллар элек, 10 елдан артык дип әйтимме, керәшен фольклор ансамбле җитәкләп киләләр. Менә шул ансамбльдә дә бик мин тәрбияләндем, күп кенә чыгыш ясадым. Шуның белән үстем, талантымны үстердем дисәм дә була. Менә шуннан соң әти-әнием тагын да бу кызны все-таки талантлары бар, бәлки шушы җыр юлын үзе сайлар, бәлки шул юл буенча җибәрергә кирәк тә аны дип әйтеп караганнар. Менә алар мине Мамадыш районының музыка мәктәбенә укырга керттеләр. Әлбәттә бит инде талант просто так кына күренми, анда аның өстендә эшләргә кирәк, вокаль белемнәрен арттырырга кирәк. Шулай итеп, мин анда күп кенә укытучыларда белем алдым, мин аларның һәрберсенә рәхмәтле. Керәшенчә генә түгел, менә хәзерге вакытта популяр академ җырлау дип әйтик бит инде. Беренче белемне академ җырлауны да мин музыка мәктәбендә алдым. Шуннан соң үсә торгачлар, мин инде җыр юлын сайлаган икән, буш калмасын дип, Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятенә укырга керергә булдым. Мин анда шулай бик якты каршы алдылар. Рәхмәт әйтәсем килә директорына Альфра Гилмуловнага, ул мине шулай кеше иттереп чыгарды дип әйтсәм дә була. Укытучыларыма шулай әйтәм, мин анда укыдым. Мингулгалиевта, Мамадыш районының Бикзур шәхесе. Шулай ансамбльне җитәкләп килә керәшен фольклор ансамбле Айбагыр дигән бар Алабугада. Людмила Гатауллина-Степановнага, ул минем беренче һәм соңгы укытучым дип әйтсәм була. Аңа бик зур рәхмәтләрем. Күп кенә керәшен җырларын, йолаларын, традицияларын Людмила Степановна миңа өйрәтте. Һәм Казан мәдәният һәм сәнгать институтына керергә дә ул тәкъдим ясады, ул ярдәм итте дисәм дә була. Шуннан соң кастингка килеп эләккәч, инде Венера Хатовна үз канатлары астына алды дип әйтим. Хәзер генә менә 3нче курста бергәләшеп Венера Хатовна белән өйрәнәбез, тырышабыз. Ул да миңа академ җырларга күбрәк өйрәтә һәм икенчеләтә инде керәшен җырларын да үзенчә миңа өйрәтеп тора. Мин аңа бик зур рәхмәт әйтәм Венера Хатовнага. Студентларын бик ярата, һәммәсен җылы каршы ала, һәммәсенә үзенең киңәшләрен биреп тора, ярдәм итеп тора. Любой сорау туса, Венера Хатовна гел булышырга әзер. Әйдәле менә безнең тамашачыларыбызга, подписчикларыбызга бер җыр бүләк итик әле. Әлбәттә, мин, наверное, керәшен темасына башлагач инде, керәшен җыры җырлап үтермен. Апапайны башкарып үтермен. Килсәе болытлар, жауса яңгыр, ай китсен еле, мишәләрдәй буенча, ай китсен еле, мишәләрдәй буенча. Бәйрәмнәрдә гайдый бергә җыелулар, ай китсен еле, гомерләрдәй буенча, ай
de basıp seni alkışlayayım. Менә Крашен җырлары шулай матур инде ул. Sen Крашен җырларга түгел, син үзең дә бик матур һәм бик шибәрсең. Рәхмәт. Әле сез менә шулай матур итеп җырлыйсың, мин хәтта теге сүзләремне оныта башладым менә монда. Туры эфирда булып оныта башладым. Шулай артык баксаң, мин дә сүзләремне онытам. Монда безнең туры эфирда Мамадыш районының мәдәният бүлеге җитәкчесе Степан Петрович Спиридонов сәламнәрен юллый. Һәм шулай ук Ольга безнең Мамадыш районының горурлыгы, сине кечкенәдән беләбез. Елдан-ел устарасың, алга таба да зур уңышларга ирешергә язсын. Мамадыш районының кечесен авылыннан килде бу хәбәр безгә. Бик зур рәхмәт. Шулай ук монда восторженный отзывлар, бик күп кул чабулар, бик күп йөрәкләр килә Ольгага. Ольга безнең горурлыгыбыз булырсың дип ышанабыз. Тавышың искиткеч матур диләр, бик матур җырлый ди Степан Петрович. Рәхмәт. Тырышабыз инде. Дуслар, шулай языгыз, нәрсә әйтәсегез, киләгез сорауларыгыз бар. Безнең Ольгага язып җибәрегез. Барсын да укыячакбыз, барсын да әйтеп китәчәкбез. Син Крашеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле солисткасы. Бу барыбызга да билгеле дәүләт статусына ия ансамбль Бәрмәнчек. Аның таләпләре дәрәҗәсе дә зур. Шундый мәртәбәле ансамбльгә эләгү ничегрәк булды? Кәсең булдымы? Чакырып алдылармы? Үзең барып алыгыз мине дип әйттеңме? Ничек килеп эләктең? Бу история, моның үзенең бер төрле аерым историясе бар. Дөресен әйткәндә, тагын озакка китер микән, мин тиз генә әйтеп китәм. Менә соңгы сорауда бит әйтеп киттем. Мин менә фольклор ансамбльләрендә бит инде чыгыш ясадым. Шунлыктан конкурсларда бит инде без Бәрмәнчек ансамбле белән билгеле күрешеп торабыз. Алар белән дөресен әйткәндә гел сәхнәдә күрешеп торгач, бер сәхнәдә җырладык. Шулар белән үстем дисәм дә була. Нәрсә дип әйтим? Иң беренче булып мин руководитель Эльмира Варчевна Кашапова Бәрмәнчекнең директоры Артур Владимирович Поляковка бик зур рәхмәтлемен. Алар мине туым җиңдүзе конкурсында инде менә шушыннан бирле беләләр. Шул вакыттан таныш дип әйтсәм дә була. Кечкенәдән мин Бәрмәнчекне ярата идем, концертларына йөри идем. Әзрәк уйлап та куя идем. Бу ансамбльгә үскәчрәк берәр ничек шанслар булыр микән? Бу матур җегетләр, матур кызлар арасында. Алмаслармы икән? Менә шундый уйлар йөрде. Әлбәттә, мин кечкенә бит инде. Бик зур тырышлык кирәк бит инде андый җирләрдә катнашып йөрү, дөресен әйткәндә. Укырга кирәк. Аларны инде мин үземнең хистә тоттым. Мин Оксана Дмитриевага бик гашык идем, менә шул Бәрмәнчекнең солисткасы. Һәм башкалар. Менә шулай итеп, мин ул бер заман оныта башладым Бәрмәнчекне. Үсә барган саен икенче уйлар килә башлады. Менә шулай. Эстрада, стадион җыю. Эстрада дип әйтәм. Дөресен әйткәндә, шулай конкурсларга йөри торгач, менә Крашен җибәре фестивале конкурсы уздым. 2012 елда мин анда титулга ия булдым. Шунда миңа Артур Владимирович Поляков, Бәрмәнчекнең директоры, килеп әйткән иде. Олечка, син кайчан үсәсең? Бәрмәнчеккә кызлар җитми, артистлар җитми. Тизрәк үс инде дип миңа колакка гына килеп әйткән иде. Мин монда шул вакытта уйга калдым. Уйларга була бит. Мин җыр белән барам икән, нишләп уйламаска? Ну, ул вакытта да әле кечкенә идем шул, 15 кенә яшь, әле барыбер укып бетерәсе мәктәпне, көллияткә керергә дип анда, дальше укырга битәргә кирәк. Менә шуннан соң гына мин төшенә башладым. Аннары менә көллиятне бетердем бит инде, һәм институтка килеп эләктем Венера хатынлыгы. Паралар керә бит инде кафедра арасында карасам, Эльмира Варчевна Кашапова, Артур Владимирович безнең группага үз предметлары белән керәләр икән. Якыннанрак мин алар белән парада таныштым дисәм дә була, һәм миңа алар беренче тәкъдимне дә кастингка килергә дип инде. Бәрмәнчеккә шунда ясадылар. Нәрсә дип әйтим? Мин әлбәттә бик озак уйладым, хәтта бу минем хыял иде бит инде. Күптәннән кечкенәдән бирле бер хыял Бәрмәнчеккә бару.
нәрсе дип әйтим, узак уйладым. Әтиәнемнән киңәшләр алдым. Венера хатыныга да барып сорадым, әйтем, Венера хатыны. Миңа авыр булмас микән соң укырга да, эшләргә дә бергә алып баруны. Алар миңа әтиәни дә Венера хатында бер төрле җавап бирде. Чынлап та, беренче ел иң авыр ел бит инде ул, әлбәттә. Сиңа әле пока укырга кирәк, аннан соң менә җайлаша башлагач, үзеңә карарсың дип әйттеләр. Мин әлбәттә аларның киңәшләрен кире кагалмыйм. Мин Илмир Бабчинага да, Артур Владимировичка да шулай дип әйттем. Алар аңладылар. Һәм инде киләсе елга инде 2нче курска күчкәч, мин бу уй килеп төште дә мин әйтәм, әни, мин, наверное, барып карыйм кастингка. Венера хатыныга да әйттем, обязательно без предупреждения никак. Шулай иттереп, алар мине чакырдылар кастингка. Мин уңышлы гына үттем дип әйтсәм була. Шулай иттереп мин стажировкаларга йөри башладым. Рәхмәт аларга, мине шулай җылы кабул иткәннәренә. Коллективым, Бәрмәнчек коллективым бик әйбәт, гел булышырга гына торалар, мине якты каршы алдылар. Һәммәсенә зур рәхмәтле, мин аларны бик яратам. Минем Бәрмәнчектән китәсе килми. Менә шундыйрак булды бу. Артур Владимирович, Илмир Бабчинны карыйсыз икән, сезгә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Шулай бит? Әйе. Менә бүгенге көндә Бәрмәнчек ансамбле нинди программалар өстендә эшли? Реклама ясап ала әле. Кайчан, кая барырга, нәрсә карарга? Менә алдагы елларда бит инде без күп кенә гастрольләргә ягъни күп кенә концертлар куйдык. Белгәнегезчә, спектакль булды соңгы тапкыр менә Аляскар Камал театрында. Бик уңышлы үтте дип уйлыйм. Булды да ул бер тапкыр спектакль. Киләсесе чистайга барып өлгердек, өлгерүен, аннары изоляция килеп җитте бит. Шуннан соң без әле пока концертларга бик чыккан юк. Менә хәзер генә репетициялар ясый башладык, бик каты әзерләнәбез. Алла бирсә, инде шушы ноябрьләр тирәсенә төгәл числолар билгесез. Әлбәттә, сез афишаларны, рекламаларны карап торыгыз. Ишетәсегез килсә, инде төгәл числоларын, сәгатьләрен дигәнне Бәрмәнчекнең үзенә шалтыратыгыз. Шунда гына билгеле булыр ул. Алла бирсә, бу изоляциялар үтсен дип торабыз, бу чирләр китсен. Без изоляциядә күп кенә тилмердек, дөресен әйткәндә, эшсез күп кенә артистлар тилмерде. Менә шул. Ничек уйлыйсың, син ансамбльдән тыш үзең генә иҗат итеп сольный артист була алыр идеңме? Һәм гомумән сольный карьера турында уйлаганың бармы? Әйе, уйлаган бар. Ул әлбәттә инде кечкенәдән хыяллар, дөресен әйткәндә, кечкенәдән менә теге була бит әле лак, чәчкә сиптерә торган лак. Шуны тотып микрофонда җырлап йөргәннәрне хәтерлим мин көзге каршында. Менә ул кечкенә бер хыял иде. Чынлапта, матур итеп киенеп сәхнәгә чыгулар. Менә бар иде андый нәрсә. Аннары үсә төшкәчтен аның нинди зур хезмәт икәнен соңрак кына аңлый башлыйсың. Ник дигәндә, беренчедән ул бик зур эш бит инде. Монда ладно, коллективта бергә күмәкләшеп оештырасың ул программаларны, ниләрне, бөтен барлык әйберләрне. Монда сольный артист булып китәсе булсаң, барысы да үзеңнең җилкәңдә. Әлбәттә, синең продюсерың булса бик яхшы. Булышып торучы поддержка булса бик яхшы булыр иде андый очракта. Сольный артистка кирәк беренчедән күп итеп акча. Акчасыз бу дөньяда хәзер. Кирәкме инде? Минемчә, кирәктер дип уйлыйм. Ул күлмәкләр, ул җиргә сатулар бик кыйммәткә төшә бит. Менә аннары сольный артист булу өчен үҗәтлек кирәк. Ул характеристика миңа бармый. Син үзең үҗәт дип санамыйсыңмы? Юк шул. Әз генә миңа җитешеп бетмәгән. Скромныйрак шул әз генә. Аннары тагы нәрсә дип әйтәм? Бу Бәрмәнчек икенче хыялым иде. Ул минем тормышка ашты. Минем аны югалтасым килми. Аннары ни дип әйтәм? Тиз генә
мысльләр югала баштан. Мен семейный кеше дип әйтим инде. Ә менә сольный артист булсаң, син чыгып китәсең юлга йөрисең, өйгә кайтып кермисең. Ә синең семьяңны ашатучы булмай, сине көтеп торучы булмай, әлбәттә ял итүләр булмай. Минемчә, бу минеке түгел. Аңлашылды, рәхмәт. Тамашачыларыбызга җыр белә китмибезме? Әлбәттә. Нәрсә җырлыйсың? Мен шулай крашен җырлап үтермен. Музыку дип әйтимсең. Минем легендар матур җырымны җырлап үтәсе килә. Крашенчә әйткәндә, төлке мае. Браво, рәхмәт. Менә монда тамашачылар булса, без алкышларга күмелер идек инде. Син аны экран аша гына сизәсең бит тамашачыларның алкышлавын. Рәхмәт. Шуннан да безнең тамашачылар бик актив, кул чабалар, булай торып бик шәп дип смайликлар җибәрәләр. Шулай ук Оляның якташлары бик актив, мамадышлар, Оля безнең горурлыгыбыз. Asıl krəşinlərimizin asıl bizəgi sindilər, uğuşlar dililər, rəhmətlər җиткерәләр. Һәм шулай ук Оля син шаңгычы кызда бит әле, спортның җырга зыяны юкмы дип тә сорыйлар. Дөрес сорау бу бик кирәкле сорау. Мин чыннан да әти минем спортчы, тренер. Мәктәптән мине спорт белән куды, шаңгычы үзем мин на самом деле. Кайткан сайын каникулларга, кышкы вакытларда һаман да чаңгыда йөрибез. Нәрсә дип әйтим? Бер нәрсәнең дә җырга комачау юк. Әлбәттә, инде ул спорт, бер кашан да комачау итми җырга. Ни өчен дигәндәй, анда дыхалка ашыла, ә безгә җырда нәрсә кирәк беренчедән? Дыхалка, сулыш. Безнең бөтен диафрагмалар белән сулыш белән эшләргә тиеш җырлаганда. Шуңа күрә, дуслар, җырчылар, киңәш дип әйтим инде, спорт белән шөгыльләнегез. Оля туганым, зур уңышлар телим сиңа. Сольный концертлар оештырырга планнарың бармы? Алдагы планнар нинди? Геннадий дәдәңнән шундый сорау килде. Геннадий дәдәй сәлам, миндә инде минем туганнарым яза башлады дип. Мин аны үземнең колагыма гына әйтер идем, конечно, но монда сорау биргәч әйтеп барыйм инде. Мин бу сорау буенча әйткән идем инде, сольный артист булып китер өчен бик күп кенә тырышлык кирәк. Алла бирсә, барысы да үзебез кулында. Ләкин миңа бәрмәнчектә эшләүе бик ошый, мин канәгать. Әзрәк менә шулай опыт җыя торгач, бәлки, кем белә,
Алла берсе. Ничек барып чыга бит. Менә Аның өчен күп әзерләнергә кирәк шул. Җырлар язырга кирәк. Аерым гына концертларда ясап чыгыш миндә кирәк. бик әйбәт идея бар. Синең концертыңны менә бездә культурный центр Якова Емельяновда уздырырга кирәк. Ничек уйлыйсың? Миңа калса әйбәт итәргә тиеш монда. Әгәр Үзебезнең син алып баручы булсаң, мин җырлап торсам, безнең Азат абыйыбыз баянда уйлап торса, менә дигән концертный представление булыр иде дип уйлыйм. Әлбәттә, бәрмәнчекне чакырам. Килсәләр. әлбәттә сине шакырамын дип әйтәсең дип торам. Ярый. Ну мин шакырмасаң да киләм мин. Ярар. Алып бара димәсәң дә алып барам синең концертыңны. Рәхмәт. Андый концерттан Сезгә мин калдырам. ярый, сөйләштек. Сораулар бармы әлегә? Алайса без дәвам итәбез. Барыбыз да беләбез, бүген тамашачылар бик таләпчән. Тамашачыларны нәрсә белән җәлеп итәсез һәм гомумән фольклор жанрына карата кызыксыну бармы? Тамашачы йөриме концертларыгызга? Менә бу артистлар өчен бик авыр әйбер. Ул тамашачыларны җыю. Аның өчен нәрсә дип әйтим? Әлбәттә, рекламалар күп иттереп язырга кирәк, афишалар күп иттереп ябыштырырга кирәк, чыгарырга кирәк. Instagram битләре бит инде хәзер интернет популярлашып китте. Менә шуларсыз гына тамашачыны җыеп булмый дип уйлыйм мин. Бу беренчедән. Аннары нәрсә? Тамашачы күбрәк хәзерге дөньяда ярата уен, көлке, шоу. Аларга менә шул кирәк. Менә әзрәк концертларда менә шулай берне әз генә булдырып алсак, миңа калса, тамашачы килер иде дип уйлыйм мин. Ул дөрес әйбер бит инде, әйме? Шо экран, эффектлар, шулаймы? Көлке, уен, менә комедия, менә шул әз генә кызык сүз әйтсәң дә тамашачы аны ярата. Әгәр бер төрле генә монотонны гына барса, ул инде икенче тапкыр ул артистка килмәячәк. Менә нәрсә дип әйтим, төрле чаклар була инде. Менә ансамбль, миңа калса ансамбльләргә барыбер авыррак җыярга менә ул тамашачыларны. Аның өчен бик күп тырышлык кирәк инде дөресен әйткәндә. Һәм менә теге елны дип әйтик инде, спектакль куйдык бит инде. Без буныңчы гел концертлар куйдык. Мин бермәнчектән әле күп эшләмим үземдә дөресен әйткәндә. Һәм минем өчен дә ул бер аншлаг булды дип әйтим, яңалык, спектакль куйдык. Беребез дә актер түгел, беребез дә аңа өйрәнмәгән, без беренчедән куркып куйдык аңа. Ничек булыр, тамашачы ничек кабул итер, килерме вообще менә. Шунда уйлар калды. Әлбәттә, без рәхмәтлебез Радик Пареев Зуфаровичка, ул безнең режиссер булды. Григорий Кияүләр плюс дигәнгә безне бик каты әзерләделәр. Һәм ул бик матур булды дип ышанып калдык инде без. Һаман да сораулар килә. Кайчан куясыз син шушы спектакльне? Менә әйтеп үттем инде мин, ноябрьдә Алла берсә булыр дип ышанып калабыз. Нәрсә дип әйтим? Менә шулай инде тамашачыны җыю бик дә зур җиңел эш түгел. Аның өчен нинди дә булса концертта, спектакль, концерт булсынмы, изюминкасы булырга тиеш. Ничек уйлыйсың? Фольклорны ничек бар шулай сакларга кирәкме? Әллә яңа формалар кертергә, заманлаштырырга кирәкме? Тамашачы да интерес уянсын өчен. Интерес уянсын өчен. Фольклор нәрсә соң инде ул? Фольклор инде элек-электән килгән гореф-гадәтләр, бөтен йолалар, традицияләр, бөтен костюмнарны без элеккеге әби-бабайларыбыздан алып, белеп, менә шуларны спектакльләштерәбез дип әйтсәк дөрес булыр. Әлбәттә, ул фольклор сүзе югалырга тиеш түгел. Аны берничек тә современный, современность әз генә кертергә була, артык китәргә ярамый. Әлбәттә, ул сакланып калырга тиеш. Аннары менә безнең Алла берсә балаларыбызга нәрсә өйрәтәсе була. Без дә белмичә калсак, бу әйберне фольклор бетә. Менә мин бөтен килгән кемнәр минем каршымда утырды, бөтенесенә бирдем ул сорауны. Инде ул безнең тапталган сорау булса да барыбер бирәм. Изоляция вакытында нәрсәләр эшләдең? Репетициялар тукталып тордымы сезнең изоляция вакытында? Мин моны әйттем инде, әйтеп үттем.
Бүтән bu izolatsiyalar булмасын иде инде, көтмибез үтсен бу чирләр тизрәк. Менә шул спектакльгә хәтле без бик каты эшләдек. Арганчы, талганчы. Менә ул изоляция булыр микән дип күп кенә баш ваттык инде без. Әз генә бер атна гына булса да карантинга япсыннар дигән фикерләр коллективта йөрде, чөнки чынлап та нык арган идек. Ул безнең тормышка ачты хыялыбыз. Һәм бик артык ашты ул. Шуннан соң артып китте дә кирәк түгел изоляция. Без лучше эшлибез, матур иттереп җырлыйбыз, сәхнәләргә чыгабыз, туйдырды иде ятып. Дөресен әйткәндә ярар, әле кемнәр авылга кайталар, аларга җиңелрәк үтә бит ул изоляция. Мин үзем карантинны узартам әтиянең янында, аларга булышып инде күбрәк. Аннары минем ул бик файдалы булды. Икенчедән, ни өчен дигәндә, мин бит студентка әле, во-первых. Анда инде дистанцион уку, менә шулай ике күзеңне туры иттереп карап компьютерга көннәр буе утырасың бит. Менә иртәгә башлый дирем дөресен әйткән, 12-дә дә сүнми иде. Ул вакытта лучше миңа тимәсеннәр. Бик нык нервничать иттек. Ярып чыктык, бүтән булмасын бу изоляциялар дигәне дә, дистанцион укулар да кирәк түгел. Менә шул. Мин беләсең, мин сизәм экранның тыягында тамашачыларны, алар уйлыйлар. Җырлап алсын әле тагын бер җыр дип, менә аларның сизәм уйларын. Җырлыйбызмы? Әлбәттә җырлыйбыз, мин монда җырларга килдем. Мин сәхнә шушы түргә Азат абыйны чакырсам, ничек булыр микән, мин баянга җырлыйсым килә. Бик әйбәт булачак. Микрофон җырлыйм. Шушында сәхнәбез түренә Татарстаннан атказанган сәнәт эшлеклесе Азат Хөсәйновны чакырабыз. Азат абый рәхим. Нәйми. Тикме? Әрәлек татар Bayanda Azat Hüseyinov. Güzel. Rahmet Azat abay. Rahmet güzel.
Bizning тамашачыларыбыз нәрсә язалар икән? Безнең Instagram безнең монда шартлый, Оляга молодец диләр, ул чабалар, Оля тавышын бик матур дип йөрәкләр җибәрәләр. Оляны бердә туктатмыйча җырлатып кына торыр идек дип язалар. Афәрин, Ольга туташ, булдырасың диләр. Шын күңелдән Оля үзеңне бик матур тотасың, керәшен кызларына гына хас булган моң һәм нур сирпелә дип язалар. Һәм менә шундый сорау бар. Оля, банкетларга карашың нинди? Тамашачыны җыю авыр дибез, монда барасың да җырлыйсың җиңелрәк кебек. Дөресен генә әйткәндә, ник җиңелрәк барысы да минем якыннарым, дусларым, туганайларым. Шуңа күрә шулай тоеладыр инде ул. Мондай алкышлар, җылы сүзләрегез өчен зур рәхмәт. Менә алар мине чынлап та поддерживать итә. Банкетлар дип әйттемме сорау? Банкетларга килгәндә мин инде ул яктан битараф түгел, чакырсалар әлбәттә киләм. Әлбәттә барырга тырышабыз, отказ ясаган юк. Җырларга яратабыз. Ләкин банкетларда җырласам, анда бит инде күбрәк эстрада кирәк җырларым. Мин эстрада җырларын бик өнә бетермим. Шулай да халык җырларын кыстырмыйча булмый. Мин халык җырлары башкарып үтәр идем банкетларда. Чакырсагыз, әлбәттә килербез. Бәйрәмнәрегездә халык җырлары ишетәсегез килсә, чакырыгыз Оляны бәйрәмнәрегезгә һәм мәҗлесләрегезгә. Шулай бит? Шулай. Мине дә чакырыгыз, мин дә киләм, алып барам. Син үзеңне современный кеше, заман белән бер адымда атлаучы кеше дип саныйсыңмы? Ну, шушындай современный дөньяда яшәгәч, мин үземне современный кешедер дип уйлап куяр идем инде. Ну, икенчеләй уйласам, без бит инде мин бер мәчеттә эшләгәч, инде анда фольклор белән связанный тематика, әзрәк элеккеге история, менә шул яктан да кирип китәсең, димәк, икесен кушкач, уртача ничектер килеп чыга. Менә синең ни дәрәҗәдә современный икәнеңне хәзер тикшереп карыйбыз. Мин сиңа современный сленглар әйтәчәкмен. Яшьләр, менә бүгенсе яшьләр авызыннан яңа чыккан сүзләр, сленглар. Син аларның переводларын беләсеңме икән? Ой, бик авыр булыр бу. Әйдә, шулай да әйдә тикшереп карыйбыз. Ничә уйлыйсың, нәрсә ул хайп? Хайп, мин бу сүзне ишеткән бар, ләкин мин аны үземнең телемдә кулланмыйм. Ну, бер төрле менә шундай крутой, супер менә давай хайпанем дип әйткәннәре бар инде. Менә шундыйрак мәгънәдә. Хайп ул шумиха, ажиотаж. Шуннан да давайте хайпанем диләр. Әзрәклектең бугай. Әзрәклектең, 50-70% электең. Хейтер. Кем ул хейтер? Хейтерны тоже ишеткән бар. Бу музыка темасына кагылышлы түгелме? Бу музыка темасына кагылышлы түгел. Менә әйтәләр бит әле комментарийлар, начар комментарийлар язалар бит әле. Хейтерлар дип әйтәләр. Әйе. Хейтер ул синең недруг, дошманың. Хейтер. Ну пока бердер җавап бар. Безнең бүген хейтерлар бөтенләй юк. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер, безнең хейтерлар юк бүген. Чилить. Анысы нәрсә инде фахыр? Чилить ишеткәнең юкмы? Чили ашый торган әйбер инде. Ну, ашау белән әзрәк бәйләнгән, отдыхать. Чилить, отдыхать. Менә бит. Easy. Бу шул easy, крутой дигән аңлата инде. Easy, легко дигән аңлата, easy. Син бик современный кеше икән. Краш. Не, Дима, син миңа бирәсең дә бу сорауларны, үзең беләсеңме соң? Үзем беләм әлбәттә, краш ул человек, который Әзерләнеп. сиңа ошый. Ну, син аны укыдың хәзер. Зур, күрдегенде син бик современный кеше икәнеңне. Ага, тикшердең. Молодец, бердер җавап бар, Аллаһка шөкер. Менә син бит әлеге бүгенге көндә кияүдә түгел, шулай бит? Ну, юк инде. Кияүдә түгел. Синең өчен ирең крашын булу мөһимме? Һәм ул нинди сыйфатларга ия булырга тиеш синең булачак ирең? Кызыклы сорау. Килеп җиттек без мондай сорауларга да, димәк. Нәрсә дип әйтим?
Мен өзім Күрәшін, қызы Күрәшін ауылында туған. Әтием Күрәшін, біздің бүтін қан тамырларында бек Күрәшіндәгіне. Мен шул оңайдан Күрәшінлігімні бітірәсім келмей, шуңа күрә хыялымда Күрәшін өзіме орда табу Күрәшін егеті. Күрәшін егеті. Менә шулай дип уйлыйм мен. Аннары нинди нәрсәләр булырга тиеш? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Монсы инде моның Күрәшен егетләренә генә түгел, бөтен ир егетләргә дә хас сыйфатлар дип әйтим. Ул беренчедән хатын-кызларны хөрмәт итәргә тиеш, яратырга тиеш. Тагын нәрсә эшләргә тиеш? Менә үз канаты астында йөртергә тиеш, бер гел яклап кына торырга тиеш. Менә шул. Иң мөһимнәре. Хөрмәтләргә тиеш, яратырга тиеш һәм үз канаты астында саклап йөртергә тиеш диyor. Әйбәт, әйбәт. Ник нәрсәсе бар инде, бер авырлыгы да юк бит инде яратса кеше. Әлбәттә, җиңел. Менә дип. Миңа калса безгә тагы җырларга кирәк. Җырлыйбызмы? Җырлыйбыз. Нинди җырлардан алып килдең безгә, безнең тамашачыларыбызга, подписчикларыбызга? Нинди җыр белән китәсең килә? Минем хәзер җырлап үтәсем килә Венера хатынның хөрмәтенә, аның репертуарыннан «Очмыйча син тизеп кара» дигән җырны җырлап үтәм. Бу җырны минем багышлыйсым килә Балтутигә, ул аны бер бәйрәмдә сораган иде, ләкин мин аны башкарып үтмәдем. Хәзерге хыялым, менә хәзер чынга ашыр дип үмитләнеп калам Балтутис синең өчен. Бу җыр. Очмыйча син түзеп кара. Шулай дип аталамы? Шулай дип атала. Тыңлыйбыз, дуслар.
ezgine kavuşup gittim. Vakı ütinesim kile. Sizlerin yalgıştım, kavuşadım. Mana biz sizmedik. Mana sen gene sizdin. Sen profesyonal Biz sen sizden mana bizge kamina sizdirmedin. Sen bizge bir de sizdirmedin men. Rahatlanıp tınlap oturdum seni. Anatılıp, tur efir barganda Aşıp anatıldım. gittin de. Aşıp gittim. Kıyğak diye aşıp gittim. Mana bizning tomoshachilar narsa bo'lsa yozarmi? Sıralar var mı? Elbette bizning tomoshachilarimiz bugun bik aktiv. Ola менә bizning zal шыгрым тулы һәм һәрберсе сиңа дәррәү китереп кул чабалар дип күз алдыңа китер. Бик күп кеше монда кул чаба, лайклар куя. Бик матур җырлыйсың, Оля, бик зур рәхмәт сиңа. Син булдырасың диләр. Молодец, Оля, искиткеч, кыйгак, бик кыйгак очып йөргән кебек булдым дип яза Степан Петрович. Без дә өйдә кул чабабыз дип язалар. Һәм сиңа бер үтенечләре бар. Балачакта яратып башкарган берәр җырыңны да башкарып кит әле зинахар диләр. Aha. Мен аны башкарып бета алам, ләкин флешкада минем балачак җырларым юк. Берәр генә куплет булса да, әйме, менә конкурсларда башкара идем мин ул җырны. Җырлап үтәм, бер генә куплет. Öyle. Балам диеп эндәшәләр. И все, оныттым. Мин аның припевын әйтә икән, менә куплеты онытылган. Дөньяда иң матур ил ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел ул минем туган телем. Дөньяда иң матур ил ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел ул минем туган телем. Ne? Kuplete nişek isten çıkan. Big Matur jır. Big Matur jırlar tınlap jırlabız ekensin. Allah'a şükür. Şuna şunday idayatlı. Миңа бу матуржыларны шул әтиәнием өйрәтте инде, аларга бик зур рәхмәтләр. Ямсыз җырлар җырлап Big zor rahmet sizge. Olanın etiyenlerine rahmetimizi bildiririz. Воздушный поцелуй sizge. Big zor rahmet. Dostlar, kimlerinin tağı iştesi kile olanın jırlavan yazıp jiberek zəli jırla deyip. Jırla yazıp jiberek zəli kimlerinin iştesi kile, kimlerin tağı jırlatası kile bizning olanlar. Benim buna dürüstüne aytkanda әзерләп koygan sıralarım әлегә. Tamam. Менә без синең белән Крашеннәрнең яки Феминянов исемендәге культура үзәгендә очраштык. Син шатмы менә Крашеннәрнең шундый культура үзәге булу? Менә мин моңа бик шат Крашен җегете буларак, син шатмы моңа? Ничек шат булмаска инде, ул бит инде бөтен керәшеннәрне бөтен яктан җыю, таныту. Менә минем сезгә шундый зур итеп рәхмәтләремне әйтәсем килә, Дима, сиңа чакырган өчен. Син мине инде бер чакырган идең, мин кызганыч килә алмадым, чирләп алдым бит. Бик зур рәхмәт сиңа. Рәхмәтләрем Людмила Даниловнага. Без сез бернишли алмас идек. Ярый әле шундый матур зданиялар төзегәнсез. Һәрвакыт мероприятиялар ясап торасыз. Бөтен артистларны танытасыз, күрендерәсез. Менә бу бик зур бәягә ия. Шундый рәхмәт сезгә. Шуннан да бик әйбәт идея булса, синең концертыңны безнең Виктор үзәгендә ясап карасак бик шәп булыр иде. Алла бирсә без моны эшләп чыгарыбыз дип ышанам. Бер 10 елдан соң. Бер 10 айдан соң. Фотоявыргач. Җырлыйбызмы тагын? Тамашачыларыбыз җырла дип язалармы? О, бик күп кеше яза монда. Җырла, Оля, җырласын, җырла, Оля, без рәхәтләнеп тыңлыйбыз, җырлабыз, Оля, җырла, җырла, зинахар диләр. Җырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк? Крашен җыры җырлап үтим инде алайса. Туганнарга дигән җыр анда бармы? Бар. Шуны җырлый. Туганнарга.
рәхмәт Оля, шундый матур башкаруың өчен, шундый матур җырларың өчен, безне бүген сөендергәнең өчен. Тамашачыларыбыз, Монда стол заказов китте. Владимир авылының гимны булган безнең ил җырын башкара алмассызмы диләр. безнең ил җырын. Дима, миңа калса, синең дә җырлыйсың килә дә әзрәк. Әйдә бергә башкарап, син беләсең ул җырны. Әзрәк беләм мин ул җырны. Ләкин мин профессионал җырчы түгел бит. Ну, ушылырмын мин сиңа, ушылырмын. Әйдә. Бер генә куплет тор инде. Әйбә. Башларыңа кигән эшләпәңнең 88 икән өлгесе. Килгәннәрдән бирле карап торам. Сез икәнсез дөньяла күзегесе. Безнең ил сандугач саярар җиреле. Безнең ил уянар көләр җир. Безнең ил сандугач саярар җиреле. Безнең ил уянар көләр җир. Мин сиңа кушылмакчы идем, ләкин шундай әйбәт кәчтәне башкаруны бозасым килмәде. Тамашачылар, мине гафу итәрсез, кушыла алмадым. Нормально булыр инде. Шуның белән Тамашачыларыбыздан килгән теләкләрне дә укып китим әле бераз. Чын күңелдән безне рәхәтләнеп ял иттергәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Концертта булган кебек дөньяларны онытып утырдык та соң дип яза Любовь Мишурина. Шулай ук иҗади уңышлар телиләр сиңа, Оля. Киләчәктә дә тамашачыларны матур иҗат җимешләре белән сөендер диләр. Җыр-моңнарың киң дәрьяларга таралсын, туганайларга зур рәхмәтләр яусын, барыгызга да зур уңышлар. Олечкам, булдырасың уңышлар дускаем дип язалар. Бөтен Владимир кушылып җырлаган синең безнең ил җырын, Оля. Уңышлар телиләр, барысы да сиңа чәчәкләр, йөрәкләр һәм матур-матур смайлар юллыйлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Мин чын күңелдән шат, мондай комментарийлар һич кенә дә алырмын дип ышанмаган идем. Менә чәчәк кебек кенә атып торасы килә, мондай матур сүзләрегез өчен зур рәхмәт. Һәм инде нәрсә дип әйтәсем килә, Бәрмәнчек концертларына рәхим итегез, дуслар. Акчагызны билетларга жәлләмәгез. Бик матур концертлар уздырабыз бит. Син дә кил Бәрмәнчек концертларына. Тамаш йөрисең, Дима. Әлбәттә, мин берсендә калдырмаячакмын Бәрмәнчек. Дәүләт фольклор ансамбленың концертларын бөтенесенә киләчәкмен. Сүз бирәм. Сиңа бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Вакыт табып, үзеңнең бик шундый графигыңда безнең өчен вакыт табып килгәнең өчен, безнең тур эфирыбызны ямьләндергәнең өчен, безгә үзеңнең моңлы тавышларыңны бүләк иткәнең өчен. Чыннан да бик ачык сөйләшү булды синең белән, бик ачык кеше син. Һәм без сиңа бүләктәсебез килә, безнең Крашин Айбирәге белән кепка бүләктәсебез килә сиңа. Һәм Айбагыр этнолагерының футболкасын бүләктәсебез килә. Моны рәхмәт балалар, рәхмәт сиңа. Дима, шуңа бүләк мин мондай бүләкләрне яратам. Мин аны һәрвакыт бер кая барганда, җиңелчә киенергә кирәк булганда, обязательно киям менә шулай иттереп, менә хәзер миңа бик килешәдер дип уйлыйм. Фотосын безгә төшереп җибәрсең. Рәхмәт бик зур. Мин обязательно моны Instagram битләренә фотога төшеп, элеп тә куермын әле. Ой. Дуслар, бик зур рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен, безнең тур эфирларыбызны карап барыгыз. Без сезне яратабыз. Сиңа бик зур рәхмәт. Мин дә сезне бик яратам. Рәхмәт барчагызга да.